Николай Фешин исемендәге Казан сәнгать училищесында Татар киеме Россия этнографик музее дип исемләнгән китапны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иттеләр. Әлеге китап республика хөкүмәте ярдәме белән чыкты. Бу Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Республика фәннәр академиясе һәм Россия этнографик музееның уртак проекты. Китап татар, рус һәм инглиз телләрендә басылган. Россиянең иң эре этнографик музее татарларның төрле киемнәренең уникаль коллекцияларына ия. Беренче тапкыр бу китапта күрсәтелә. Шулай ук биредә татар киеме турында язган күренекле мәгърифәтчеләр Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйри хезмәтләреннән өзекләр белән дә танышырга мөмкин иде. Россия этнография музеенда 4000-гә якын безнең экспонат бар. Татар костюмы белән бәйле. Менә без шуларның иң асылларын сайлап алып, халыкка күрсәтергә булдык. Бу монда безнең иң мөһиме комплекслар бар. Казан татарлары бар, этник группалар бар, крешеннәр бар, татар мишәрләр бар. Казан татарлары музей экспонатларына калырга тиеш түгел, аларны халык күрергә тиеш беренчедән, дизайнерлар күрергә тиеш. Бигрәк тә бу яшьләр өчен бик кызыклы булыр дип уйлыйм бу проект. Татар киеме китабы турында тулырак репортажны хәерле көн Татарстан тапшырында карый аласыз.